Үле телләр, үле телләр. Кем үтергән, нинди сугыш коралы? Бәлки инде безнең телдә сәлмәслек яралы. Үлми телләр, яши алар сүзлекләргә сарылып, яши кабер ташларында, үткәннәрне сагынып. Ярлар исән, шаулап гөрләп, акмый бары сугына, сарай тезек, беркем керми, беркем чыкмый, шул гына. Җилпенергә әзер килеш, көтәләр сүз канатлар. Берәр галим исе китеп, ул сүзләрне кабатлар. Телләр үлми, үлә бары, телен җуйган халыклар.